Мәскәүдә татарлар нишәп ята, хәлләре ничек? Жгырып жатам татарларның татар теле турында оптимист настроены, татар телен без бетермәйбез, татар теле белән сөйләшәбез, тырышабыз, татар җырлары җырлыйбыз. Менә бу поколенияләргә безнең иң зур максат калдырырга да, иң зур наказ инде, да, чтобы аларның башларына, мийләренә, йөрәкләренә, каннарына калдырырга без тиеш менә бу кирәклеген татар теленең, жараттыру татар телен, без аларга мәхәббәт жараттыру татар телен калдырырга тиеш. Менә и ответственность менә. Шуңар инде менә без тырышабыз, яшьләргә менә сөйләйбез. Татар теле алардан тора. Без аларга аны алып килдек, безгә аны поколение алып килде. Менә аларда ул бит бетә, ул аларны аңларга тиеш. Татар теле бик бай, бик матур, искиткечле тел бит инде ул да. Менә неужели инде без аны не сохраним и дальше не пронесем поколениям? Ә Мәскәү татарлары арасында миллилек көчлеме? Миллилек хисе. Миллилик ул в общем ярамай әйтергә. Ул һәрбер кешедән тора ул. Менә или кешедә бар миллилик, рух, иман, или ул юк. Менә ул әзрәк булса, без аны уятырга тырышабыз. Менә безнең задача нинди? Ә ничек сезнең күзәтүләр? Балалар татар телен өйрәнергә теләкләре бармы? Мәскәүдә эшләп киләме шундый үзәкләр? Бик Мәскәүдә авыррак. Мәскәүдә совместных браков много. Менә үзара татарча сөйләшү әз. Менә әти-әни алып бара балаларны, например, театрга, концертка. И анда бала карый. Караргыз әле, татар теле бит өйдә генә түгел, сәхнәдә дә сөйләшәләр икән диеп, да. Поэтому, значит, без тырышырга тиеш. Бездән бөтен нәрсә тора. Вот. Без яшьләр белән сөйләшергә тиеш. Если яшьләр, например, өйләнгән татар яшьләр татарча үзләре белмәсәләр, алар репетитор чакырып, әбиләрне чакырып, балаларын өйрәтергә тиеш татарча обязательно. Бик ышанып калабыз, оптимизм белән без татар телен Мәскәүдә бетермәйбез.